Selam dostlar. Ул яшыл şeyler вакыты. Bugün biz 3 türlü үзенчәлекле салат әзерләячәкбез. Иң кызыгы, бу салатлар өчен ингредиентларны бакчага чыгып кына алып керәсе бар. Киттек. Греческий салат. 2-3 дәнә помидор, 2 дәнә яшел кыяр, 1 дәнә болгар борычы, 200 грамм фета сыры, 100 грамм тышсыз зәйтүн җимеше, ярты лимон, тәминчә зәйтүн мае, тәминчә тоз, тәминчә тыйылган кара борыч. Барлык яшелчәләрне яхшылап юабыз һәм помидорны шакмаклап кыярны ярым түгәрәк формасында болгар борычын озынча итеп турыйбыз. Йомшак сырны шакмакларга кисеп барысын бергә салат савытына салабыз. Зәйтүн җимеше салабыз. Тоз, борыч, зәйтүн мае һәм ярты лимонның сугын кушып болгатабыз. Җәйге салат. 200 грамм кәбестә, 1 дәнә яшел кыяр, 1 дәнә помидор, шома белән укроп, шома белән яшел суган, тәминчә тоз, тәминчә семенка мае. Кәбестәне саламлап турап, бераз тоз кушып уабыз. Шулай ук саламлап турап кыяр, помидор салабыз. Укроп, яшел суганны вак итеп турап кушабыз. Тоз, борыч өстәп семенка мае белән болгатабыз. Витаминлы салат. 2 дәнә йомырка, 2 дәнә яшел кыяр, 4 редиска. Барысында турап, тоз, борыч салып майонез белән болгатабыз. Кайсы салат сезгә күбрәк ошады? Әле аңларга өлгермәдегезме? Киттем. Мин дә дегустация ясап киләм. Пока-пока.